Эфирда «Одна информацион программасы белән Саба Дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез, безнең бүгенге чыгарылышта. Районның авыл җирлекләрендә ярты еллык эшчәнлек буенча җыеннар башланды. Океаннарны гизгән батыр ир-егетләр хәрби диңгез флоты көнен билгеләп үтә. Футбол буенча җәйге сезон уеннары тамам. Саба районы авыл җирлекләрендә ярты еллык эшчәнлек буенча җыеннар башланды. Аларда халык җирлектәге проблемаларны күтәрә, үзен борчыган мәсьәләләр белән турыдан-туры район җитәкчеләренә мөрәҗәгать итә ала. Теманы Әлфия Мөбаракова сюжеты дәвам итә. Агымдагы атна барышында районыбыз авыл җирлекләрендә халык җыеннары башланып китте. Район җитәкчеләренең авыл халкы белән очрашулары беренче булып Олышыңар авыл мәдәният йортында узды. Үзешчән сәнгать түгәрәгенә йөрүчеләр җыенга килүчеләргә матур концерт программасы әзерләгәннәр. Халык аларның чыгышларын яратып карады. Аннары сүзне Шыңар авыл җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов алды. Ул исә 2019 елның ярты еллыгында авыл җирлегенә кергән авылларда башкарылган эшләргә тирәнтен анализ ясады. Шишмәләр язмышы, авыл эчендәге юллар, урта һәм кече эшмәкәрлек, үз мәшгульлек, урта мәктәп һәм яслы бакчалар турында доклад бик эчтәлекле итеп язылган иде. Җыенда Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов районыбыз һәм гомумән ил күләмендә барган стратегик үсеш планнары белән таныштырды. Конкрет мисалларга тукталды. Җыенда тамаша залында утыручылар арасыннан сорау бирүчеләр булмады. Тик шулай да урыннан гына бер апа сыер сөтен бик түбән бәядән җыялар дип үзенең сүзен әйтеп калырга ашыкты. Халык белән очрашу аннары Тимершык авыл мәдәният йортында дәвам итте. Авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиев эшне оештыра һәм халык массаларын туплый белә. Ул үзенең чыгышын слайд-шоу белән аралаштырып, хисапны җентекләп ясады. Җыенга килүчеләр авыл җирлеге башлыгы чыгышыннан канәгать калдылар. Аннары сүзне район башлыгы Рәис Миннеханов алды. Хуҗаны бигрәк тә балалар аз туу борчый. Без киләчәккә балаларны үзебез эш сөючән итеп тәрбияләргә, тормыш итәргә өйрәтергә тиеш. Авыллардан яшьләр күпләр шәһәргә китә дип сөйлибез. Ә кызлар квартира алалар, машина алып бирәбез аларга. Аннары шул байлыкларын саклап тик яталар. Егетләр турында уйлап та карамыйлар. Кияүгә чыгу турында оныталар диде хуҗа. Ә аның сүзләрендә мең хаклык. Халык җыеннарының тагын икесендә Шикше һәм Измә авыл җирлекләрендә булырга туры килде. Шикше мәдәният йортына Шикше, Алан елга, Сәрдә авылларыннан килгәннәр. Иң элек авыл үзешчәннәренең чыгышын карадылар. Аннары сүзне Радик Хәйретдинов алып, авылларның торышы, тормышы, көн күреше белән таныштырды. Шишмәләрнең төзеклеге, медицина пунктларының эшчәнлеге, аларның яңаруы, эшмәкәрлекнең киң җәелүе хакында күп сөйләде ул. Ә менә иң кызганычы, авылларда бала туу бик начар икән. Быелның шушы көне җитеп, Сәрдә авылында әле бер генә сабый да дөньяга килмәгән. Халык бу җыенны сагынып көткән икән. Чыгыш ясарга теләк белдерүчеләр, микрофон сораучылар да булмый калмады. Мәсәлән, алар ашлык биргән өчен хуҗалык җитәкчесе Алмаз Зариповка бик рәхмәтле. Алан елга һәм Шикше авылларында зиратлар язмышына да битараф түгел. Шикше авылында салынган күпер бик күпләр өчен бик зур бүләк булган. Район җитәкчесенә кат-кат рәхмәтләрен яудырдылар моның өчен. Измә авыл мәдәният йортында җыен бер тында узды. Башкарылган эшләр турында Измә авыл җирлеге башлыгы Әлмир Шәйхетдинов докладыннан күренгәнчә, авыл җирендә яшәү шәһәрнекеннән бердә калышмый. Үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләр артканнар арта бара, торак йортлар яңара, балалар да күп туа икән бу җирлектә. Мәсәлән, Измә урта мәктәбенә быел 1нче сыйныфка барысы 37 бала укырга барачак. Бу район мәктәпләре арасында рекорд. Измәлеләр алдында район башлыгы Рәис Миннеханов чыгыш ясап, халыкка күтәренке кәеф, яхшы тормыш теләде. Район һәм республика тормышыннан мисаллар китерде. Шушындый җыеннар Килдебәк, Икшермә, Кибәче һәм Миша авыл җирлекләрендә дә узды.
Узган атнада Саба районы Кемерово өлкәсеннән килгән делегацияны кабул итте. Кунаклар лесхозның селекция орлыкчылык комплексында, дендрология бакчасында, Кыңгыраулар, урман хуҗалыгы музеенда булды. Эшлекле сәфәр Бойлар сабасында Алим Галимуллинның Гафел бакчачылык комплексында төгәлләнде. Табигатькә булган мәхәббәт, хөрмәтне кешедә кеше яшьтән үк булдырырга кирәк. Гафел бакчачылык комплексы җитәкчесе Алим Галимуллин шундый фикер белән яши. Шунысын әйтергә кирәк. Ул куйган максатына, хыялына ирешеп яшәүчеләрнең берсе. Бүгенге көндә галимнәр дә аның эшчәнлеген үрнәк итеп куя. Менә без бүген үзебезнең шушы бакча үзәгендә, үзебезнең гаилә компаниясендә зур делегация каршы алырга әзерләнәбез. Бу делегация көне безнең инде шулай туры килде. Безнең һәр елны уздыра торган балалар бәйрәменә дәген. Балалар бәйрәме дә инде минем кызымның туган көне, шулай да без аны зурлап уздырабыз. Шушы бакча үзәгендә бер максат белән, ул шушы балаларга, табигатькә мәхәббәт уятырга дип. Шушы көнгә инде менә зур делегациялар килеп төштеләр, Алла бирсә. Аларны хәзер матур итеп үзебезнең яңа нинди җиләк-җимеш агачлары өстендә эшләгәнне күрсәтәбез, нинди яңа төр агачлар чыгарганны күрсәтәбез. Инде аларга инде үзебезнең шу Саба районында дагы шундый зур фәнни эшләр алып баргандыгын белдерәсе килгән. Мин үзем инде аграрный университетны бетереп чыктым, урман хуҗалыгы бүлеген. Инде шушыны мин үземнең университетка бик зур рәхмәтлегенә, чөнки алар миңа бик зур гыйлем бирделәр. Аннан соң инде чит илләргә дә укырга мөмкинчелек ачтылар. Инде һәр шулай инде үз эшем белән эшләвемә мин бик канәгать. Һәр көндә без аграр университет белән бик тыгыз элемтәдә, чөнки алар безнең компаниянең бездә алар үзләренең кафедраларын ачтылар. Теге елны без инде 60лап студент кабул иткән, бу елдагы һәр көтеп калабыз. Инде шулар белән эшләү, ул миңа инде бер максат бирә. Мин аны студент вакытта ук уйлаганым, шулай кеше булсам университетта эшләрмен дип, шундый уйлар белән яшибез. Безнең урманчылык хакында кунаклар интернет шелтәреннән белгән. Күп укыйлар, сораштыралар. Үз күзләребез белән күрергә кирәк дигән уй аларны Саба районына кайтарган ди Казан аграр университетының авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Харис Мусин. Алар менә яңа гына булып кайттылар Саба урман хуҗалыгында. Андагы селекция үзәген карап, андагы бөтен сәнәгатьне карап, андагы урман музеен карап, гомумән халык нинди шартларда яши, нинди шартларда менә урманнарга ничек хезмәт итә, шуларны күреп, алар хайран гына, гаҗәпкә калып, булар ничек оештырып була дип, инде монда килгәч, инде булар бит инде укучылар, ректорлар, уку йортының хуҗалары, булар инде күбрәк кызыксыналар, үзләре менә шәкертләр белән шушы уку йортын бетергән кешеләр нинди эшләрдән, нинди биекләргә күтәрелә алалар, менә шул турыда алар моны күреп инде шаккатып, гаҗәпсенеп, әле һаман дагы Алим Фергатовичның сөйләгәнен рәхәтләнеп, Тукай шигыры шикелле иттереп тыңлап, теге рәхәткә чумып йөриләр менә шушы кичкенә генә бәләкәй генә питомникта. Хуҗа үз бакчасында яңалык булдыру үстендә дә актив эшли. Чит илдә, Рәсәйнең башка төбәкләрендә уңай тәҗрибә туплап, күбесен үзендә эшен гашыра. Безнең инде монда күргәзмәгә куелган инде бу балалар өчендә, бу киләсе делегация өчендәге безнең инде нәрсә өстендә эшләүебезне, безнең инде тырышлык һәр вакытта кешеләргә инде куакларны, теге җиләк-җимеш куакларын җимеше белән сатырга. Алар инде аны ашап карап, мәсәлән, тәмлеме юкмы дип алсыннар дип. Бу хезмәт өстендә белгечләр 2 ел эшләгән. Һәр үсемлек куакка нинди ашлама, микроэлемент кирәк, алар нинди авыруга дучар була ала. Туфракның составы барысы да күзәтү астында. Безнең шартларда иң авыры голубика, татарча әйтсәк, күк җиләген үстерү икән. Голубика өстендә нинди зур голубикалар. Без буларны бу иң файдалы үсенте дип әйтәм инде. Ну шулай да моны иң авыр үстерергә безнең якларда. Буна бик кислый почва кирәк, бу инде әче туфрак кирәк моңа, әче туфракта кара үстерсәң. Но моның җимеше бик файдалы. Көнгә шушының җимешеннән ясаган суны 200 грамм эчсәң, кешегә көндәлек кирәк бөтен витаминнар уже эчендә була.
Хәзергә үзебездәге чын торф кулланыла, әче туфракны химикатлар кулланмый, табигый юл белән дә барлыкка китерергә мөмкин. Үзебезнең бу якларда үстергәндә без урманнан алып кайтабыз. Теге күркәләр һәм ылыслар, теге шырша агачыннан, нарат агачын шуны салып яшеләттерәбез. Безнең якларда кисезләнеп үсүче җиләк җимешнең тагын берсе ул виноград. Белгечләр аннан да ничек мул уңыш алырга кирәклеген белә. Безнең якта инде виноград агачын үстерү инде үзенә бер төр авыр булып тора. Без инде виноградны сатканда инде күбесенә әйтәбез, ул безнең якта үсми карамасаң дип. Әгәр дә карап, аны теге кышлыкка саклап, дөрес мәгъдәләрен бирсәң, ул үсә. Шуның өчен дә без виноградны инде бик күп сорау туган кешеләргә виноград сатканнан соң алар аны үсми диләр, нидмиләр. Без шуның өчен дөрес сорт бирмәдез безгә диләр. Без шуның өчен дагын инде менә бүтән виноградларны нинди бездә якта нәрсә үсә, бүтән үстереп карап, җимешен бирдереп, инде без аны кешеләргә теге исбатлап сатмакчы булабыз. Нәрсәгә дигәндә бу инде бик зур файда булыр дип уйлыйм, чөнки кеше инде үзе күреп, үзе белсә, ул аны күбрәк теге аңа шаныш туачак дип әйтәм. Шулай ук инде безнең декоратив агачлар, бу декоратив агачлар бөтенесендә мәктәп укучылары үстерде. Безнең ел саен бездә Саба мәктәп гимназиясеннән балалар эшли. Алар инде бездә үзләре шушы ширинкага әйтеп, үзләре башыннан ахырына хәтлек шуны үзләре үстерәләр. Биредә мәктәп укучылары, студентлар бакча серләренә төшенеп, бай тәҗрибә туплыйлар. Ни әйтсәң дә, безнең халык бакча үстермәй яши алмый. Соңгы елларда күзгә ямь бирүче чәчәкләр үстерүдә популярлашып китте. Бигрәк тә роза чәчәкләре күзне иркәли. Без розалар белән эшлибез. Тик шуны әйтергә кирәк, розаны горшокта үстергәндә ул аның чәчәге бик бәләкәй була. Җиргә утырткач ул зурая. Но бу алып кайткан, моны без ясамадык. Буларны без ясаган булса башкаран, буларны без ясама. Без моны кешеләрдән алып үстереп карыйбыз сатыр алдыннан. Инде ул ничек үзен тота, ничек үзен үстерә һәм чәчәге дөресме? Чөнки бит инде кеше бит кызыл чәчәк алгач, сары чәчәк чыга икән, ул бит бик зур хата инде. Теге кеше көтү аны ибас анда кызыл чәчәк көтте, аңа сары чәчәк килеп чыкты. Шуның өчен безнең пересорт булмасын өчен без бөтен өчен шулай үстереп куйбыз. Әлбәттә, шулай ки без аны сатуда әйтәбез. Помидор, кыяр, бурычлар да савытында өлгереп утыра. Аларын күбрәк шәһәр кешеләре балконда үстерү өчен интернет челтәре аша заказ биреп ала. Һәр нәрсәнең үз җае булган кебек, груша, алмагач үстерүнең дә үзенчәлеге бар. Безнең якларда хәзерге вакытта иң авыры була башлады ул алмагач агачында үстерү. Мәсәлән дигәндә, чөнки безнең менә быел бик әйбәт ел булды. Язы да вакытында килде, көзе дә Алла бирсә вакытында килә бугай. Но башка елларда безнең то соң яз, то соң көз, безнең я иртә көз, бер елны шулай булды, иртә көз булды. Безнең алмагачлар дөрес итеп кышка кирип китә алмый. Нәрсә дигәндә, алар яфрак белән керәләр. Уже агачта суы кала. Суы каладагын, ул су кыш көне ката. Катканнан агач бузлана эчендәге, ул агач инде авырта. Шуның өчен безнең инде күп кенә экспериментлар хәзер башланды. Әгәр дә иртә көз булса, без инде шул кирәкле матдәләр белән кулланып, аның бөтен суын чыгарып бетерү буенча. Без үзебезнең агачларга гарантия бирәбез. Нәрсә дигәндә, чөнки һәрбер кеше гарантияны килгәндә безгә ул бик зур мәгълүмат белән килә, ул менә әлбәттә инде без теге абрикос, ул үсә безнең якта, кемдәр үсә, кемдәр үсми, без әйтеп бирәбез. Без бuna гарантия бирәбез, үстерә алса үстерәс. Шул виноград. Үстерәлгән кешеләр бармы? Абрикосны мәсәлән. Абрикос Шәмәрдән дә бик каты үсә, Собада бик каты үстерәләр. Кешеләр үстерә. Аны шык җирдә абрикос үстерүчеләр бар. Кузбасс авыл хуҗалыгы академиясе делегациясе бакча хуҗасы сөйләгәнне игътибар белән тыңлап барды. Мондагы һәр нәрсә алар өчен яңалык. Үзебездә белем алган студентлар белән горурлану иң рәхәте икән ди Казан дәүләт аграр университеты ректорының урынбасары Рөстәм Низамов. Безнең студентлар кайчанда булса, бездә укыган кешеләр укып бетереп, шушындый зур тәҗрибә туплап, шушындый матур бакчалар ясап, бакча гына түгел, бу
ландшафт үзәге дип тә әйтергә була. Монда балалар да укыйлар, монда балалар, мәктәп балалары, садик балалары шөгыльләнә. Монда моның үзенең бөтен гаиләсе шушының белән шөгыльләнә. Ул кеше тормышы белән шуңа бирелеп киткәне күренеп тора. Шул ук вакытта без инде монда үзебезнең дә берникадәр өлешебезне хис итәбез, табабыз. Чөнки кабатлап әйтүемчә, ул бездә укып бетергән егет. Менә ул бездә укыганда фәнгә өйрәнгән, шушы профессиягә мәхәббәт хисе анда туган. Ул барысын да монда берләштереп, җыеп, менә шушындый юл кырыенда гына булса да, шундый җәннәт бакчасына охшаган урын булдырган. Шуның өчен аңа бик зур рәхмәт. Алга таба барса, без ышанабыз, бу бакча киңәячәк, зураячак. Монда мәктәп, садик балалары гына түгел, бөтен безнең аграр университетның урман хуҗалыгы факультетының бөтен студенты да шунда килеп эшләр, өйрәнер дип ышанып калабыз. Менә һәрбер уку йортының зур байлыгы аның укытучылары. Кемнәр укыта, шәкертләрне кемнәр тәрбияләй. Иң зур горурлыгы аларның шәкертләре. Алар шушы уку йортын бетереп чыгып, менә үзләрен сәнәгатьтә, тормышта күрсәтә алган, үз юлларын тапкан җегетләре. Без менә бүген килдек үзебезнең чыгарылыш җегете Галимуллин Алим Фирхатовичның хуҗалыгына. Бу җегет укганда дагы бөтен студентлардан аерылып торадыр, ничектер үзенең характер, үзенең фигыле, тотышы белән. Менә шушы әйбер, шушы менә аерылып тору чалымнарын улакта без күргән. Бүген тормышка ашырган, монда нинди генә агач юк. Рәхәтләнеп йөрисең, карыйсың. Шул ук вакытта менә шушы урман эшен, агач үстерү эшен ул балалар, мәктәп балалары белән, балалар бакчалары балалар аркылы, шул ук вакытта ветераннар аркылы дагы, аны ул һаман дагы пропагандалый, урманның кирәклеген, яшелләндерүнең мөһим менә тормышта урын алуын һаман сөйләй, аңлата кешеләргә. Шул ук вакытта менә Татарстан җирлегенә, шушы Идел буе төбәгенә күпме безнең условияларда, безнең шартларда үсә ала торган, күп агач алып кайткан. Ничә горурланмыйсың бу җегет белән? Горурланасың? Һәр агач үсемлекнең аерым үстерү шарты үзенчәлеге бар. Булар хакында кунаклар тәфсилләп сорашты. Сабай җиреннән алар искиткеч яхшы тәэсирләр алган. Без әле мондый урманчылык, бакчачылык комплексларын беренче тапкыр күрәбез ди. Кузбасс авыл хуҗалыгы академиясе ректоры вазыйфаларын вакытлыча башкаручы Екатерина Ижмолкина. Наш регион Кузбасс – это угольный регион, но задача создания научно-образовательного центра и реализация направления «Зеленый Кузбасс» она является приоритетной, потому что пришло время сделать Кузбасс из лунного ландшафта после угольных разрезов сделать зеленым. И когда я смотрела на карте России самые передовые практики, я увидела, что самые передовые практики в Татарстане. Учитывая свои дружественные отношения с Казанским государственным аграрным университетом, однозначно выбор был в качестве бенчмарка, в качестве того, что мы можем здесь получить самый передовой опыт, это был Казань, Татарстан. И знаете, мы не ошиблись. Мы сегодня были в вашем районе в лесничестве. Это, конечно, хозяйство мирового уровня. И действительно, я это говорю, потому что есть чем сравнить и с европейскими странами, и со странами Южно-Восточной Азии. И то, как реализовано и выращивание растений от микроклонального размножения, ускоренного размножения растений в теплицах кассетным способом до глубокой переработки древесины, накладывая на этом гуманитарную составляющую, воспитательную составляющую, таких примеров в мире вообще немного. Это действительно высокий уровень. А в этом хозяйстве, в этом районе очень приятно видеть успех молодого человека. Это успешный стартап аграрный. И вы знаете, радует, что это поколение из будущего. Это то поколение аграрной молодежи, которое сделает будущим Татарстана и будущее России. Потому что это то поколение, знаете, как в 17 веке, когда дворяне действительно могли объехать весь мир и владели многими языками мира и привносили лучшие практики в реализацию здесь, в России. И Алим, успешный бизнесмен,
Очень приятно, что он выпускник Казанского государственного аграрного университета. И тот человек, который патриот Татарстана, но он создал бизнес лучше, чем за рубежом. Он взял самое лучшее в Америке, в Англии и сделал здесь лучше, чем сделали его поколение там. Саба халкы урман, сулары шушы төбәкне танытучы шәхесләре белән дан тота. Кем генә килсә дә, мондагы яңалыкка сокланып, тәҗрибә туплап китә. Июльнең соңгы якшәмбесендә илебез буйлап хәрби диңгез флоты көне билгеләп үтелде. Бу көнне район урамнары хәрби киемнәр кигән, үзләренең әләмен күтәргән диңгезчеләр белән гөрләп торды. Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән ир-егетләр алдан сөйләшенгәнчә район хәрби комиссариаты янына җыелганнар. Биредә аларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәни Закиров каршы алды. Океаннарны гизгән егетләр бүген хезмәт иткән елларын сагынып искә ала. Бу бәйрәм ул еллардагы хатирәләрне кабат яңарта. Диңгезчеләр, флот ветераннары, корабльләрдә хезмәт иткән райондашларыбызга җитәкчеләр дә үз чиратында изге теләкләрен җиткерде. Россия bizning armiya sostavidagi inoqli askarlarimizning birisi. Shu endi elektr vaqtda qo'ysak, qilgan xizmat qilmoqda, bizning marakarimizga shu xizmat qildi. Endi biz o'zbek shaqqa o'skanda da endi marakala qarasak, ikkinchi shaqqa qarab turaylik, ularning kulturasi bilan, ularning kiyinuvlari bilan, endi paradlardagi Moskvada televizordan qaraganda oldagi hayratlarda baralari sizning obro'yingiz har vaqtda zo'r bo'ldi, kelishda da shunday zo'r bo'lib qolsin. Endi mana suyunishga shunisi o'zimizning orada ko'rib turamiz bu olarda endi o'sha kelajak bo'lib tarbiyalada sizning ulushingizda zo'r kelajakda boshqa qolsin. Elimiz ko'pni ko'rdi, o'zingizning burchingizni o'tadingiz, elimiz oldinda, o'z vaqtida kelajakda bunday burchni oyinishi qadarda o'tkazmasin. Endi o'zingizning oilangizni saqlab, shu burchni o'tkazsin. Kongressiga borganda esenlik sog'lik, tinch dunyolar. Endi mana shulay har vaqtda komandamiz birdan, shulay kelajakda uchrashib, birdan bo'lib, o'zingizni har vaqtda поддержать etib, turmush ko'ryapsiz. Район буенча әлеге флотта якынча 200 кеше хезмәт иткән. Алар тыныч тормышта да флоттагыча дус, бердәм, хезмәттә дә, гаиләдә дә ирләрчә нык, матур яшәү рәвеше алып бара. Пожелаю вам здоровья, семейное благополучие. Как говорил Петр I, да, у нас в России только два союзника, армия и флот. И вот сегодня здесь у нас в строю стоят ветераны, которые с честью и с гордостью выполнили свой конституционный долг. Кому-то, да, пришлось, наверное, ходить по морям, выполнять задачи. Кому-то пришлось служить в морской пехоте, кто-то, наверное, идет службу на боевой дежурстве, на связи. Но все это все равно, одним словом, это военно-морской флот. Я очень рад, что вы сегодня вот стоите такие все красивые, гордые, с гордостью носят свои бескозырки, мариманы, так называются, да. Баргада умышлар, сәнлек саулык, байлык, гаилә бәхете, шигырьләр умышлар. Барыгызга бәйрәм белән. Диңгезчеләрнең хезмәтләре турында горурланып сөйләрлек, күрсәткән батырлыклары рәхмәт сүзләренә лаек. Бу чарада да айрым ир-егетләр мактау грамоталарына ия булды. Хәрби комиссариаттан соң егетләр мәңгелек утка чәчәкләр салды, вафат булган дуслары каберлегенә зиярат кылдылар. Әгъванчылар истәлегенә куелган монументта да булырга өлгерделәр. Бүген 2 августта тимер юлчылар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Тимер юл транспорты илебез инфраструктурасында гаять зур урын алып тора. Меңләгән километрларга сузылган магистральләр шәһәр һәм авылларны, өлкә һәм төбәкләр арасындагы бәйләнешне тәэмин итә. Тимер юллар шелтәре бүгенге көндә иң куәтле транспорт комплексы булып санала. Безнең чираттагы сюжет Шәмәрдән тимер юл станциясыннан әзерләнде. Шәмәрдән тимер юл станциясы быел үзенең 100 еллыгын билгеләп үтте. Шушы еллар эчендә күпне күргән, күпне кичергән вокзал ул. Аш, ялангач елларны да, дәһшәтле сугыш елларында үткәргән. Бай тарихы булган станция хәзер инде үзенең яшьлеген үткәрә. Шулай дип әйтергә тулы хукукыбыз бар. Вокзал һәм аның әйләнә тирәсе, чисталыгы, төзеклеге, матурлыгы берсеннән-берсе шибәр чәчәкләре белән үзенә тартып тора. Шәмәрдәнгә 20-25 ел элек кайтмый торган берәү, әгәр дә вокзалга килеп төшсә, танымый торыр иде. Станция яңарыш чоры кичерә. Һәрбер килгән вагоннарны үзенең адресатларына кую, тапшыру безнең иң мөһим эшебез. Хәзерге вакытта пассажирларны каршы алу, аларны озату, пассажир поток белән эшләү безнең иң төп эшебез. Хәзерге вакытта мөһиме безнең быел 2019 елда станциябызга 100 яшь тулды.
100 еллыгын үткәреп уздык. Май айында безнең Горький тимер юл начальнигы килде безнең Анатолий Федорович Лисун, Александр Васильевич Бродский, Раис Нургалиевич килеп, без зур итеп бәйрәм үткәрдек май айында. Шундый зур бәйрәмнәр булды бездә. Эштә кыенлыклар бармы? Эш булгач төрле вакытлар була инде. Кыенлыклары да, әйбәт рәхәт җаклары да үз эшебезне яләнгәч хәзер белеп, әйбәтләп башкарабыз. Айдар Нәҗип улы әлеге вазифаны 2013 елдан бирле башкара. Яшь кенә булса да, ул 78 кешене берләштергән коллективны бердәм туплаган. Юлчылар бригадасы мастеры Геннадий Акулин, электриклар бригадасы мастеры Рафил Әбсәләмов, яктырткычлар белән эшләүче мастер Ильяс Лутфуллин, машинистлар бригадасы мастеры Илнур Хадыевларга зур рәхмәтле ул. Алена Рудыня менә 11 ел инде Шәмәрдәнгә Вятка аланыннан килеп эшләй. Поездларның хәвеф-хәтәрсез йөрешен тәэмин итүче Алена үз эшен бик тә ярата. Телефон шалтыратуларына тиз һәм дөрес җавап бирү, поездларны вакытында каршы алу өчен җавап бирә ул. Наил Гыйлметдинов, Анастасия Абросимова, Лилия Шәрипова, Люция Файзрахмановалар хезмәтне нәкъ менә шушы бүлмәдә башкаралар. Алар шушыннан чыкмый гына бүтән тимер юл сулышын тоемлыйлар. Казан Сосновка шәһәр яны поезды станцияга килеп туктый. Платформага күпер аша чыгарга кирәк. Тимер юл станциясе бүген төрле төзелеш материаллары кайтара. Бигрәк тә Уралдан таш һәм чебенка килә икән. Аларны адресатларга тапшыру белән шөгыльләнә. Шәмәрдән элеватор белән тыгыз элемтәдә эшли. Юл йөрүче халык та станцияны Шәмәрдәннең йөзек кашы дип саный. Чөнки Рәсәйнең көн чыгышыннан төн ягына кадәр тоташтыручы меңнәрчә чакрымга сузылган тимер юлның алтын бер ноктасы бит ул Шәмәрдән станциясе. Бик матур итеп, вокзал яннары матур иттереп, бик чәчәкләр үстерәләр. Шәмәрдән бистәсе бик матур иде. Күңелле. Поездларга утырып китүе, кайтып төшүләре, поездлар бик вакытында килә, вакытында кеше эш урынына китә, бөтен кеше әле Казанда эшли хәзер, поезд белән йөриләр. Бик күңелле. Кызлар бик тырышып эшлиләр, алар җегетләр дәген, аларга бик зур рәхмәт. Ну, молодцалар. Бәйрәмнәре белән котлыйм. Рәхмәт, шулай дальше да шулай эшләсеннәр. Узып баручы атна районыбызның футболчы егетләре һәм җанатарлары өчен финал уеннары белән истәлекле булды. Агымдагы елның июнендә старт алган ир-ат командалары арасында Саба муниципаль районы чемпионатының җиңүчеләре ниһаять билгеле. Кемнәр икәнен алдагы сюжеттан белерсез. 1 минут тынлык. Ир-ат командалары арасында Саба муниципаль районы футбол чемпионатының финал уеннары шушы көннәрдә фаҗигале рәвештә арабыздан киткән Саба егете, Саба тәрәзәләре командасы составында уйнаган Рәмис Муллахмәтовны искә алып игълан ителде. Сезон дәвамында матур уен күрсәткән, командасының финалга чыгуында үзеннән зур өлеш керткән Рәмис не кызганыч бүген мәйданда юк. Менә безнең бүген уеныбыз 1 минут тынлык белән башланды. Ул фаҗигале төстә халак булган Муллахмәтов Рәмис истәлегенә булды. Ул Саба тәрәзәләре командасында уйнады. Бик көчле уенчы, аның шулай китеп баруы безнең өчен бик кызганыч булды. Районның иң актив футболчы егетләре һәм җан атарлары көннең салкын, җилле, яңгырлы булуына карамастан бүген мәйданда. Аларны чемпионатның 2019 ел җәйге сезон финал уеннары Бойлар Сабасының Олимп стадионына җыйды. Безнең бу Саба муниципаль районы чемпионаты зур футболдан июнь аенда башланды. Һәм менә инде 3 ай дәвамында 11 команда үзара көч сынаштылар. Һәм бүген соңгы уен иң көчле командалар очрашты. Соңгы уенда бу Шәмәрдәннең яшьлек командасы һәм Сабаның Сабинский окна командалары.
Бүген футбол кырында көч сынашуда 2 команда, Соба тәрәзәләре һәм Шәмәрдәннең яшьлек командалары. Алар беренчелек өчен бик матур уен күрсәттеләр. Туп 2 як арасында капка тирәли шактый озак әйләнде. Капкачылар үз урыннарына җаваплы карап, голлар керүдән оста сакладылар. Шуңа да саннар бик кечкенә күрсәткечтә. 2 таймның нәтиҗәләре 2-1 исәбенә тәмамланды. Җиңү яшьлек командасы ягында. Бүлекле тантанасында Соба муниципаль районы башкарма комитеты рәисе Марат Ишниязов та катнашты. Biz rayonda bu to'p kishini o'ynab shug'ullantirgan o'yini kelishakda endi mana shunday sizga qarab bizning yoshlar haligi futbolga tortilar deb o'ylab qolganman. Bunga kelganda bilmaydi. Unda o'yin boshida aytib ketdilar. 1 minutdan bilan bizning oradan ketib qolgan yigitimiz Ramiz bizning Sharafiyev Rustam тоже shunday yigitimiz bor edi. Bek sportивный малай, футбол o'ynab o'sgan малай, volleybol o'ynagan. 2 yigitni olsak endi bular шын ma'nosida kishi edi. Xudoy bergani bularga сәләт. Sport ягынан килгәндә ikisi de жилисте малай, нык малай. Но тормыш ягына килгәндә дә булар инде шын ma'nosida гади генә звиз итмичә тормыш иткән егетләр. Менә шу 2 егеткә карап, инде менә шу безнең үсеп килүче яшьләребез, балаларыбыз, сез инде буларны örnek итеп куярга тиеш. 2 командада шулай безнең киләчәк буны тәрбияләсәгез, инде сез бик зур файда булыр дип әйтәсем килә. Инде барыгызга да бу чемпионатта матлап, барыгызга да бик зур рәхмәт. Әлеге уеннарда катнашкан өчен шулай инде рәхмәтебезне белдерәбез шушы оештыручыларга, спорт бүлегенә, үзебезнең район судьяларына. Менә инде безнең финал уенда уенны судья иткән судьялар инде алар кайтып киткәннәр. Аларга да аерым рәхмәтебезне белдерәбез. Келешектен безнең шушы футбол районында үсер дип кенә саныйм. Инде безнең уеннар моның белән генә тамамламый. Безнең инде алда көндә көтә үзебезнең финал уеннары Кубок Мөхәммәдшин башланып китә. Мин күрәсе килә менә шу финал уеннарында шушы 2 егетебез өчен шушы безнең районның 2 командасы финал уенда уйнап җиңү яулады. Барысы да исәнлек саулык, гаиләләргез хәсрәтләр күрмәсен. Инде тыныч дөньялар, инде киләсе очрашларга кадәр. Сезон дәвамында 11 футбол командасы составында 100дән артык уенчы үз мөмкинлекләрен сыный. Алар арасыннан иң яхшы 4 уенчы бүген аерым исемләнгән бүләкләргә лаек булды. Алар Рәдис Сабиров, Дмитрий Терохин, Султан Рафиков һәм Илмир Хаҗиевлар. Илмир Соба яшьләре командасы составында инде 8нче елын уйный. Бу җәйге сезонны ул аеруча нәтиҗәле төгәлли. Аның исәбендә барлыгы 32 гол. Егет моның белән бик горурлана. Командалар бөтенесеннән көчле, бөтенесеннән әйбәт уйнар. Менә матур финал бара бүген. Мин үзем Соба яшьләрендә уйнадым. Без Аллаһка шөкер бу елның 3нче урын алдык. Бу чемпионатта мин 32 гол кеттем. Барсадан авыр булды бу голларның. Ләкин мин моның өчен куанам инде бик. Җиңүче командаларга килсәк, алар 3 һәм 3нче урында Соба яшьләре, 2нчедә Соба тәрәзәләре. Ә инде алдан әйтеп узганыбызча, районның ир-ат командалары арасында 2019 ел җәйге сезон футбол чемпионатының төп җиңүчеләре булып Шәмәрдәннең яшьлек командасы танылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Тормышыбыз имин, саулыгыбыз нык булсын.